Язгы кыр эшләре башланды. Республиканың 20 районында уҗымнарны һәм күп еллык үләннәрне тырмалыйлар. Кайбер төбәкләрдә үсемлекләргә авиация ярдәмендә ашлама сиптерүне дә оештырдылар. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының игенчелек буенча урынбасары Илдус Габдрахманов Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфирында авыл хезмәтчәннәренең бүгенге мәшәкатьләре белән таныштырды. Шәшүгә әзерлекнең торышын уңай бәяләде. Бәрәңге игү экологик яктан чиста ашлык үстерү нечкәлекләренә дә тукталды. Студия кунагы безнең дә кайбер сорауларга ачыклык кертте. Илдус Харисович, хәерле иртә. Хәерле иртә. Кыр эшләре ничек башланып китте? Безнең менә елның елында министрлык комиссия белән бергәләп хуҗалыкларның язгы кыр эшләрен әзерлеген тикшерү менә безнең узган атнада ул мероприятиебез узды. Әзерлек башка елларга караганда күпкә яхшырак шикелле, бердән менә узган елга безнең җитештергән продукциянең бәяләре кулай булуда берникадәр хуҗалыкларда, җитәкчеләрдә, специалистларда теге алга киләчәгебезне финанс яктан ныграк булуыбыз берникадәр күтәрде. Икенче яктан техника сатып алу, яңа техникалар шулай ук бик Росагролизиянең компаниясе аркылы һәм хуҗалыклар үзләре турыдан-туры сатып алдылар. Шуңа әзерлек быел күпкә яхшырак. Басу эшләренә килгәндә без узган елга караганда, 20нче елга караганда берникадәр соңрак тотындык. Шулай булса да, менә ахыргы көннәрдә инде кар китте, басуларыбыз ачылды һәм бүген 20дән артык район инде күп еллык үләннәрне, көзгө культураларны тукландырырга тотындылар. Уҗымнарның торышын ничек бәялисез? Безнең узган ел көзгө чорда 560 мең гектар көзгө культуралар чәчелгән иде. Көзгө периодта безнең инде атна саен без мониторингларның хәрәкәтләрен тикшереп торабыз. 3% тирәсенә безнең көзгө культуралар берникадәр тишелеп чыкмыйча шундай хәлдә калдылар. Культуралар көз көне ничек керде, язга шулай чыктылар. Менә бүгенге көндә безнең 550 мең гектар көзгө культураларыбыз яхшы хәлдә һәм менә бүгенге көндә вакытында аларны тукландырып, аларның потенциалын саклау, арттыру буенча бүген басуларда эш бара. Быел сабан культураларының кайсыларына өстенлек бирелә? Безнең инде структурада ниндидер без кискен үзгәрешләр ясамыйбыз. Безнең миллион гектардан берникадәр артыграк кына бертөкле кузаклы культуралар без чәчәбез. 350 мең тирәсе техник культуралар һәм 800 мең тирәсе азык культуралары безнең терлекләрне ашату өчен. Структурада безнең менә андый бер культурага яки икенче культурага әйткәнемчә алай күчү юк. Бертөкләргә килгәндә без инде 50% артыграк безнең мәйдан бертөкле культуралар белән чәчелә. Алар запасы белән салынды, чөнки бит әле без көзгө культураларның чыкчасын белмибез, шуңа күрә запасыбыз бар. Быел инде бузып чәчәсе дә булмагач, әле хуҗалыкларда башка төбәкләргә сату өчен дә бертөк запасыбыз җитәрлек бар. Минераль ашламалар ягулык җитәрлекме? Минераль ашламалар буенча президент үзенең юлламасында инде 70 килограмм дигән 70 килограмм туплары һәрбер гектарга тупларга кирәк дигән бурычны куйган иде. Менә безнең бу атнага 66 килограмм инде без җыйнадык. Атна саен 2,5-3 килограмм өстәп барабыз. Алдагы 1 майларга безнең тулайым республика буенча 70 килограмм минераль ашлама булачак. Шул вакытта бар алдынгы районнар, менә безнең 4 район Зәй, Сарман һәм Тәтеш районнары 100 килограммнан үз ягында, шул вакытта әле артта калучылар да бар. Менә бүген без хуҗалыкларда үсемчелек тармагы буенча гына 3 статья буенча 2 миллиард 700 миллион акчаны хуҗалыкларга җиткердек һәм күп хуҗалыклар менә бу акчаны шулай ук минераль ашлама алуга җибәрәләр. Безнең елның инде ташланмалы ягулык, дизель ягулыгы хуҗалыкларга бирелә. Безнең язгы кыр эшләренә яки елга исәпләгәндә безгә 140 мең тонна тирәсе дизель ягулыгы кирәк. Һәм менә алдагы елда Татнефть компаниясе безгә ташланмалы дизель ягулыгы биргән быел да. Әле менә алдагы 2 көндә генә Татнефть белән шундый килешү төзелде һәм хуҗалыклар инде бүген ташланмалы ягулыкны ала башладылар. Кыр эшләре йомгаклары буенча быел нинди бүләкләү каралган? Барыбызда без кеше һәм кешене берникадәр мораль яктан, мораль һәм материаль яктан кызыксындыру чаралары республика күләмендә районнарда һәрбер муниципаль районда ул эшләнгән. Без менә узган ел бик көчле районнарда ул юнәлеш
кулланылды. Быел да районнарда андай кызыксындыру чаралары каралган. Шәшүнең изге Рамазан айына туры килүе дә үзенчәлекле бит әле. Безнең әле районнарда батур итеп эшләрне инде мөселманча башлап җибәргән районнар да бар. Игенчеләребезгә тырышып, кемнәр уразатта инде сабырлыклар биреп, көчләр биреп, матур итеп, менә бу эшләрне вакытында эшләп бетерәсе, чөнки берникадәр прогнозлар буенча менә бу көннәр эссе тора, алга таба әле яңгырлар буламы юкмы әйтү катлаулы, шуңа күрә безгә тизрәк, сыйфатлы итеп бөртекләрне җиргә салып, тизрәк тишелеш алырга кирәк. Илдус Харисович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Илдус Габдрахманов иде.